Хәерле кеш, Муслим телевидениесендә яңалыклар чыгарылышы бүген сезне мин Рәмилә Сәләмова сәламлим. Узы бару счетының мөһим вакыйгалары турында кыскача. Муслимдә завод төзелә. Кошчы фермер Дамир Шәңгәрәев эшчәнлеген киңәйтә. Уңышлар юлдаш булсын. Чыгарылыш сыйныф укучылары имтихан тапшырырга әзерләнә. Үземнең белемемне, куанымны шуннан да монда күрсәтәчәкмен. 15 май гаилә көне. Җирлегебездә гаилә көненә багышланган чаралар үтте. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Август Муслим агрофермасында азык әзерләү техникларына техник карау үтте. Анда районыбызның авыл җирлеге хезмәткәрләре, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре дә катнашты. Механизаторлар техникаларны ремонтлап әзерлек сызыгына бастырганнар. Оларның барысы да янгын сүндерү кораллары, медицина аптечкалары җиһазландырылган. Механизаторларның техниканы йөртү хокукы бирә торган таныкларында тиешле категорияларда бар. Районнарда как раз кормозаготовкага кормохранилищларны тикшереп йөрибез. Bütün заготовкаларга әзерме, юкмы, пресс-подборщикларын, граблево-рашилкаларын, кормоуборочный техникаларын, шулай ук сенажный ямаларын. Август агрофирмасы әзер 100% күренеп тора. Bütün расписодержлары bütün халыкның бар, әле менә бүген яңадан алалар. Охрана труда закрепленный кешеләре бар, техника безопасности bütün куллары куелган, үтелгән. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, Сабантуй алдыннан механизаторлар беренче укоска керергә планлаштыра. Суыклар күп еллык үлән мәйданнары үсүен тоткарласа да, терлек азыгы запасы кирәкле күләмдә тупланыр дип уйлыйлар. План нигезендә басуларга кирәкле күләмдә тагын өстәмә 1 еллык үлән чәчелгән. Барлыгы район буенча 2800 гектарда күп еллык үлән, 2000 гектарда кукуруз чәчелде. Шуның өстенә әле 890 гектарда 1 еллык үлән. Һәм инде без күп еллыкны арттырга 1400 гектар күп еллык үлән быелда чәчелде. Задача куела бер шартлы терлеккә 40 центнер азык берәмлеге тупларга. Мин инде менә икенче сезонга кирип барам. Алла берсә дигәндәй. Киргә монда абый үзенең артыннан тартты инде. Әйдә, монда шәһәргә китмә, анда югаласың, монда кирип кара, үзеңне нитеп кара диде. Мин күп уйламыйча инде абый артыннан кирдем монда эшкә. Комиссия агрофирманың азык саклау мәйданчыкларын да карады. Стенаж һәм силос солу базлары ремонтланган, дезинфекция үткәрелгән. Аларны каплар өчен кирәкле материаллар әзерләнгән, консервантлар әзер ди авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе. Фермер Дамир Шәңгәрәев 2005 елдан тавыкчылык белән шөгыльләнә. Моның өчен ул аерым ферма булдыра, махсус җиһазлар кайтарта. Нәтиҗәдә 200 елга якын Шәңгәрәев фермер хуҗалыгы күрше-тирә районнар белән эш итә. Аннан тыш, башка республикаларда яшәүчеләрендә бройлер чебиләре йомырка тавыгы белән тәэмин итә. Дамир Шәңгәрәевнең Чайка фермер хуҗалыгы территориясендә тиздән заманча технологияларга нигезләнгән элеватор сафка басачак. 4000 тонна ашлык сыйдырышлы 2 склад, киптерү җайланмасы һәм катнаш азык җитештерүче завод төзелә биредә. Полноценный комбикорм ясаячакбыз. Монда була гранулярный корм, монда була отпаренный дип әйтәбез инде. Теге бөтен таләпләргә туры килә торган, кирәк булган фермерлар өчен дә җитәчәк бу. Авыл хуҗалыгын җитештерүчеләргә сыер малын на кирәк була казмы, анда үрдәкме, бройлермы, анда бөтенесенә дә рецепт буенча инде. Булачак төзелеш мәйданчыгына беренче казыкны кагарга килгән район башлыгы Альберт Хуҗин фермерның эшчәнлегеннән канәгать һәм киләчәккә зур өметләр баглый. Современный бүгенге көнгә таләпләргә туры килә торган комбикормовый завод салырга инде бүген нигез салдык. Беренче колышка каптык. Кушчылыкка таралырга тагында бер мөмкинчелек бирәчәк. Инде кече фермерларга да сатырга мөмкинлек булачак. Аның инде бәясе дә каяндыр Чаллыдан алып кайтканча безнең транспорт өлеше бит инде ул тоже бик күп ала. Шуңа күрә бу инде безнең кушчылык тармагына үсешергә тагында бик зур этәргеч бирер дип ышанып торабыз. Завод төзелешенә 120 миллион сум инвестиция кертелер дип планлаштырыла. Зур суммаларда дәүләт ярдәме кергән җирдә эшләр өчен тагын да зуррак мөмкинлекләр ачыла. Бу эш урыннары җитештерү әйләнеше дә артачак дигән сүз. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Бу көннәрдә вакытлы матбугатка язылу кампаниясе бара. Шул уңайдан авыл утлары корреспондентлары укучыларыбыз белән очрашулар оештыра башлады. Сәяхәтебезне Мәлетамак авыл җирлегеннән башладык.
Оолутлары сельские огни газетасы халық үшін әзірлене. Шуңа күрә безгә әбүнәшеләребезнең укырга теләгән темаларын белү мөһим. Шушы мәгълүматны туплар өчен Мөслим информ хезмәткәрләре очрашулар үткәрергә уйлады. Мәләтәмәк авылында узган очрашуда безне бик җылы каршы алдылар. Районыбызның яңалыкларын без шуннан карап, күреп торабыз, белеп торабыз. Районыбыздагы тарихка да игътибар итәбез. Талантлы кешеләребез дә бик күп. Шушылай иттереп эшләрегезне дәвам итегез, уңышлар сезгә. Газета чыгуын почта хезмәткәрләренең аны алып килүен көтеп торабыз, диде ханымнар. Авылутлары һәр җомга сайын бастырыла. Аның вакытында килүендә хат ташучыларның хезмәте зур. Тагыда бик акыллы бик әйбәт кыз. Вакытында газетләрне, пенсияләрне биреп баралар. Ну, эшләре бик авыр. Почтальоннар юк. Почтальонда үз газетта тарата. Бакчада тарата. Очрашуга килгән мәләттамаклылар газетабыз турында үз фикерләрен сөйләде. Авылдашлары турында язмаларны авылутларының битләрендә күрергә теләкләрен җиткерде. Менә бу очрашулар ясарак булсын иде. Газета безнең авылутларында әдәп, әхлак темалары яктыртылсын иде. Балаларны ничек тәрбияләргә, һәм дә олыларны ничек хөрмәт итәргә, һәм дә авылдагы яхшы хөрмәтле кешеләр турында язырга яхшы булыр иде. Газета журналларга язылу кампаниясе дәвам итә. Икенче ярты еллык өчен газета журналларга июнь ахырына кадәр язылырга мөмкин. Вакытлы матбугатка язылу дәвам итә. Без укучыларыбызны кызыксындыру максатында 5 июньнән 15 июньгә кадәр әбүнәчү көнлеге игълан итәргә булдык. Әлеге чорда ташламалы бәядән язылырга мөмкин һәм тагын бер кызыксындыру максатыннан эшләнүче акция ул да булса авылутларны язучылар арасында бүләк уйнату, шул ук вакытта Татмедиада бүләкләр уйната һәм без тәкъдим иткән тагын бер акция ул бер атуда 3 бүләк акциясе. Бу очракта сез авылутларына язылып, Казан утлары һәм Сөембикә журналларында очсыз бәядән, ташламалы бәядән языла аласыз. Авылутлары газетасы инде 92 ел дәвамында яңалыкларны беренчеләрдән булып җиткерә. Җирлегебездә булган чаралар, кызыклы сәхифәләребез белән танышуны дәвам итү өчен Авылутлары сельские огни газетасына язылыгыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нурудинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә җирлегебездә киемгә икенче тормыш акциясе бара. Әлеге чара кысаларында кулланышта булган өр-яңа киемнәрне мохтаҗ гаиләләргә тапшыру мөмкинлеге тудырыла. Тулырак киләсе сюжетта. Чара Татарстан мөселманнарының дини нәзарәте мөслим мөхтәсибәте һәм Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы тарафыннан оештырыла. Мөслимдә әлеге акция 3нче ел рәттән елга 2 тапкыр үтә. Чараның оештыручы Илүсә Исламова катнашучыларны һәрчак елмаеп каршы ала. Без киң күңелле якташларыбыз ярдәме белән йөзләрчә кешегә ярдәм итә алырбыз дип ниятлим. Мисалга, көз көне оештырган чарада 186 кеше катнашты. 4000ннән артык кием таратылды. Безнең акциябыз ниндидер вакытлы чара гына булып түгел, хәрәкәт булып киңәя. Акция авыр хәлдә калганнарга, мохтаҗ кешеләргә, күп балалы гаиләләргә ярдәм итү максатыннан оештырыла. Хәйриячеләр һәр ялдагыча чарада бик теләп катнаша. Теләге булган кешеләр хәләл үзәк бинасына яхшы сыйфаттагы өс, аяк киемнәре, уенчыклар, көндәлек өчен кирәк булган җиһазлар китерергә мөмкин. Очень благодарна этой акции. Во-первых, те, кто приносит вещи, они не знают, как избавиться. Это для них тоже большая помощь. А для тех, кто не имеет возможности, например, купить, даже для разнообразия просто, например, для них это тоже очень большая помощь. Yerге була еще шундай изгелек, шундай мәрхәмәтлелек эшләүчеләргә зур рәхмәт. 15-16 май көннәрендә кулланышта булган үз аяк киемнәре кабул ителсә, бу көннәрдә гаиләләр килеп кирәк әйберләрне сайлый ала. Киемгә икенче тормыш акциясе 21 майга кадәр дәвам итәчәк. Киләсе шушындай акция көз көне булачак дип планлаштырыла. Рамиля Сәләмова, Динар Нурудинов, Мөслим телевидениесе. Уку елы тамамланырга санаулы гына көннәр калды. Укучыларны алда озын яллар көтә. Балалар белән быелгы соңгы контроль эшләр, диктант иншалар яза.
Әмма 9-нчы һәм 11-нчы сыйныф укучылары өчен урак үсте башлана гына әле. 11-нче сыйныф укучылары өчен сынап карау имтиханнары ел дәвамында беренче тапкыр булды. Ниһаять, әти-әниләргә дә имтихан шартларын күрү мөмкинлеге тудырылды. Мөслим лицейында урнашкан имтихан бирү пунктында чыгарылыш сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре өчен ачык ишекләр көне үтте. Әти-әниләрдә металл эзләү җайланмасы аша узып, имтихан бирәсе аудиторияга үтте. Видео күзәтү җайланмалары астында оештыручылар сөйләгән мәгълүматларны тыңладылар. ППЯның эшчәнлеге белән таныштырдык аларны. Аудиторияда ничек экзамен бара, ничек алар металлорамка аша үтәләр. Бүтән ППЯда үтәсе процедураны бүген ата-аналар белән дә, укучылар белән дә бер тапкыр йөреп чыктык. Бердәм дәүләт имтиханнары балалар өчен генә түгел, әти-әниләр өчен дә зур сынау. Әти-әниләр балалардан да ныграк борчыла кебек. Май ае җиткәч, барлык әти-әниләр дә балалар өчен дә инде бик дулкынландыргыч чор дип әйтергә инде, чөнки инде май ае җитү белән без инде балаларның имтиханнары дип борчыла башлыйбыз. Үзебезне балалар роленә куеп карадык. Шуннан да инде бик зур имтихан тора каршыда. Бердәм дәүләт имтиханнары елдагыча үтә. Металл эзләү җайланмасы аша укучы паспорт, ручка белән генә аудиторияга уза. Телефоннар һәм башка шик тудырырдай әйберләрне алып керү тыела. Бүтән җирдә камера, күшергә ышаныч юк, телефоннарга, шпаргалкаларга ышаныч юк. Шуңа әзерләнеп, dinlәп язабыз. Үземнең белемемне, укыганымны шуннан да монда күрсәтәчәкмен. Егет-кызлар тормышының күп санлы сынауларының берсе булган бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырып, киләчәктә үз юлларын табып, әти-әниләрнең горурлыгы булсыннар иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Тагын бер уку елы ахырына якынлаша. Шул уңайдан ел дәврендә булдырылган эшкә нәтиҗәләр ясала. Күбәләк балалар бакчасында киңәйтелгән ата-аналар җыелышы узды. Биредә балалар бакчасында эшләүче проектлар белән танышу, җәйге чорда куркынычсызлык кагыйдәләре кабатланды. Һәр бала мәктәпкә кадәр балалар бакчасына йөри. Ата-аналар балаларын тәрбиячеләргә ышанып калдыра аламы? Балалар бакчаларда бүген ни белән шөгыльләнә? Көннәрен ничек үткәрә? Без бүген күбәләк балалар бакчасының эшчәнлеге белән танышырга килдек. Балаларны хезмәткә, тормышка әзерләү, аларга сыйфатлы белем һәм яхшы тәрбия бирү дәүләтнең мәгариф учреждениеләре алдына куйган иң мөһим бурычы. Күбәләк балалар бакчасы хезмәткәрләре дә яшь буынны тәрбияләүдә яңа чаралар, белем бирүнең нәтиҗәле алымнарын эзли, тормышка ашыра. Балалар бакчасында тәрбия һәм белем бирүдә яңа технологияларны кулланабыз. Аеруча проект эшчәнлегенә өстенлек бирәбез. Бүген әти-әниләргә шул юнәлештә балаларның чыгышларын тәкъдим итәбез. Күбәләк балалар бакчасында туган ягым Татарстан, яхшы гадәтләр һәм игелек дөньясы, әти-әниемнең һөнәре кебек проектлар эшли. Әлеге проектлар кысаларында тәрбияләнүчеләр туган як тарихы белән таныша, татар, рус һәм инглиз телләрендә сөйләм техникасын үзләштерә, әдәп-әхлакка өйрәнә. Тагын бер дәвамлы проект Тукай безнең күңелләрдә дип атала. Өйрәнгән һөнәрләр дидактик һәм сюжетлы рольле уеннар аша ныгытыла. Һөнәрләр белән бәйле темалар буенча бакчада тәрбияләнүчеләр төрле бәйгеләрдә дә катнаша. Уку елы дәвамында ирешкән җиңүләр, үзләштергән һөнәрләр белән таныштыру максатыннан бу көннәрдә бакчада киңәйтелгән ата-аналар җыелышы узды. Бүген бакчабызда әти-әниләр белән гомуми җыелыш үткәрдек. Еллык эшебезгә нәтиҗә ясадык. Һәм инде җәйге сәламәтләндерү чорына әти-әниләрне план белән таныштырдык һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен тагын бер кат искә төшереп үттек. Әлеге балалар бакчасында 132 балага 14 педагог белем һәм тәрбия бирә. Алар үз осталыкларын, профессиональ үсеш дәрәҗәләрен төрле бәйгеләрдә катнашып дәлилләп тора. Ел дәврендә тәрбиячеләр дә, балалар да бакча тормышында бик актив катнашты. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүген Мөслим гимназиясында театр яктылыкка илтә мәктәп укучылары театр коллективларының район бәйгесе үтте. Биредә районыбызның 7 мәктәбендә эшләп килүче театр коллективлары татар язучыларының әсәрләрен сәхнәләштерде. Түбән Табын интернат мәктәбе, Тыйгыллы, Салавыз, Мохан, Тотшоран, Балынлы, Күбәк мәктәпләре, Мөслим лицее театрлары уңышлы чыгыш ясады. Чарада катнашкан укучылар театр коллективының һәр берсе төрле номинацияләрдә җиңү яулады. Коллективлар мәгариф идарәсенең рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Узган атна чараларга бай булды. Иң мотор чараларның берсе Мөслим сәнгать мәктәбенең иҗади отчет концерты. Алга барыр юлыбызны һәр чак сәнгать нуры торыр яктыртып исеме астында узган бәйрәмне тамашачылар зурлап бәяләде. Чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты.
Берем концерт алдынан келген қонақлар үшін әуелеу, милли орнаментлар ясау бойынша ұсталық дәреслері көрсетілді. Шулай ук рәсем бүлігі оқушылары якташ язучыбыз Мужахид Ахмаджановның ижатына багышланган картиналар күргәзмәсе ясаган. Оқушылар һәм аларның әтиәниләре әзерләгән рәсемнәр кул эшләреннән торган күргәзмәне дә карарга мөмкинлек бар иде. Безнең бүген кул эшләре, гаиләләр белән берлектән әтиәниләрнең эшләре, картиналар һәм балаларның картиналары бергә куелган һәм күрсәтәсе килде инде әтиәниләренә бик талантлы, бик сәләтле икәннәрен. Бу техника кору усул белән, җон белән әвәләү дип атала. Без бу техниканы сәнгать мәктәбендә өйрәндек. Безне Талипова Гөлназ Расимовна өйрәтте. Без моны бүтән классыбыз белән ясыйбыз. Шараның тантаналы өлешенә килгәндә берсеннән-берсе эчтәлекле, тирәнтен уйланылган концерт номерлары беркемне дә битараф калдырмагандыр. Җыр, бию, уен кораллары ансамбльләре, конференция, балалар һәм яшүсмерләр төрле яклап үз осталыкларын күрсәтте. Музыканы бик яратам, җырлыйм, биим сәхнәдә, уен коралларын өйрәнеп, укыйм сәнгать мәктәбендә. Буш вакытта кулларыма краска, карандаш алам. Рәсемнәрем бик күп. Сезне дә шаккаттыралам. 3 ел сәнгать мәктәбенә йөрим. Мин рәсем, театр һәм вокал бүлегенә йөрим. Бүген мин бераз ансамбль белән җырлыйчакмын. Хожу в музыкальную школу 1 год. Учусь на Курае. Шара халыкара гаиләләр көне уңаеннан оештырылган иде. Сәнгать мәктәбенең җитәкчесе Ойгөл Фаттахова мәктәпнең тормышында актив катнашучы гаиләләргә рәхмәтен җиткерде. Укучыларыбыз ел дәвамында өйрәнгән җырларны, биюләрне бүген инде тамашачыларыбыз хузурына тәкъдим итәләр. Гаилә ул нәрсәме? 5 хәрефтән генә торган сүз инде ул. Аның эченә бик күп әйбер сыйган. Балалар да, әтиәниләр дә, әби-бабайлар да һәм инде буыннан буынга үзелмичә сузылып килгән безнең нәсел чылбырыда. Мотор бәйрәмгә тамашачыларның бәясен сорау кирәк тә булмады. Концертка килгән райондашларыбыз һәр чыгышны кайнар алкышларга күмде. Мондый чаралар олысын да, кечесен дә берләштерә. Сәнгать өлкәсендә сәләтләрен ачып, җирлегебезнең рухи бүгенгесе һәм киләчәге өчен куйгат хезмәтләре эзсез калмас. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Районыбызда кызыклы язмышлы кешеләр бар. Шуларның берсе Валентина Мирзаянова Тотбүләр авылында яши. Татарча сөйләшүче, ислам дине йолаларын башкаручы Валя милләте буенча рус булса да, үзен татар дип саный. Минзәле районының Рус Каран авылы кызы юллама белән Исәнсеп авылына медпунктка эшкә кайткан була. Татарча бер сүз белмәгән Валяга татар авылында эшли яши башлау җиңел булмагандыр. Тик мәхәббәт таулар күчерә. Булачак тормыш иптәше Газизҗан белән танышкач, ул татарча сөйләшергә өйрәнә, хәләленең телен һәм динен кабул итә. Безнең әнкәй гомер буе авылда шушы үзебезнең авылларда фельдшер булып эшләде. Лаеклы ялга чыкканча көн-төн авырулар янында булды. Ул үзе өчен яшәми бугай инде, безнең өчен яши бугай. Татар мөхитендә яшәп, татар халкының гореф-гадәтләрен өйрәнү бик мавыктыргыч булды ди Валя апа. Газизҗан белән алар 4 балага гомер бүләк итәләр. Балаларына да мәгънәләрен өйрәнеп татар исемнәре кушалар. Хәләлемне бик яраттым. Аның динен, милләтен, телен дә хөрмәт иттем һәм үземне татар кызы итеп тойдым ди Валентина апа. Мөселман баласына кияүгә чыктым. Бик яраттым, чыктым. Беренче соңгы мәхәббәтем шул булды. 4 бала үстердем. Мөселманча исем куелдым. Икеләнеп тә җырмадым. Мин инде кичкенәдән әнкәйнең хезмәтен күреп үстем. Авыр хезмәт икәнен белеп үстем. Ләкин инде менә шул кичкенәдән аңа карап минем ак халат киясем килде, кешеләргә ярдәм итәсем килде. Әнкәй укыган училищеда укып, 32 ел хәзер халыкка хезмәт күрсәтәм инде миндә. Әнкәйнең килене булам инде. Без аның белән 33 ел, менә иптәшем белән 33 ел, Аллага шөкер, гомер итәбез. 3 баланы үстергәндә әнкәйнең өлеше бик зур. Кичкенә генә килеш мин аларны әнкәйгә калдырып эшкә чыктым. 1 яшь тәтулмаган өлкәненә инде. Валентина апа 1956-1964 елларда Исәнсептә эшли, акушерка вазифаларын башкара. Исәнсеп Искесәйет авылларында фельдшер булып эшләгән чорда райондашыбыз 269 баланың киндек әбисе була. Юлда алып бардык, хәзер
бебейлерге тұтынды енді бір қатын нешлерге шофер машинаның фарасын қобызды да өзлері машина ортасына кеттілер ері білен біз фары олдында бебейлеттім шылай юлда. Валентина ханым 5 вакыт намазын калдырмый ураза тута, дини йолаларны башкара. Бүген райондашыбыз Улы Айдар белән килене Римма тәрбиясендә бәхетле гомер кичерә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Муниципаль хезмәткәрләр арасында спартакиада бара. Волейбол буенча ярышлар Мөслимдә уза. Ярышта 12 команда катнаша. Бәйгенең финалы иртәгә була. Финалда 4 команда очрашачак. Ярыш нәтиҗәләре турында репортажны алдагы чыгарылышыбызда карый аласыз. 15 май гаилә көне. Җирлегебездә гаилә көненә багышланган төрле чаралар үтте. Шуларның берсе велойөреш акциясендә 1000гә якын райондашыбыз катнашты. Чарада бүләкләнү мизгелләре дә булды. Велойөрыштан Лилия Шәймиева репортажы. Мөслимдә велойөреш быел 13-нче тапкыр үтте. Мизгел яшьләр үзәге яшь гвардиячеләр һәм активистлар белән берлектә оештырылган чарада район башлыгыннан алып төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр, педальсыз велосипедта йөрүче сабыйлар да, әтиләре йөрләгән велосипедка утырып килгән балалар да бар иде. Мөслимләргә теләгебез шул: саф һаваны сайласыннар, спортны яратсыннар, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау инде безнең ул каныбызда. Сәламәт булыйк, матур булыйк. Без инде һәр елдагыча Мөслим үзәк шәһәрханәсе шушы вело йөрүштә катнашабыз. Бу бит инде сәламәт яшәү рәвеше. Үзем дә инде кичкенәдән авыл кызлары шулай бит инде велосипедта йөреп үстек. Чыннан да гаилә ул инде үзе бер аерым дәүләт, ләкин аерым дәүләт булса да һәрбер гаилә үзе бер матур традицияларга, бер матур йолаларга нигезләнеп яши. Матур традициягә әверелеп уздырылучы велойөреш тә нәкъ бүгенге көндә оештырылуы юкка гына түгел. Велойөрөштә Мөслим мәктәпләре үзәк хастахана коллективы, Кояшкай һәм Карлыгач балалар бакчалары оешканлык белән аерылып торды. Велойөрөштә катнашучылар арасында танылган фотограф Флюн Вильданов та бар иде. Мин инде бу ел чыга алмадым. Нәрсәгәдер ирендем, подвалда велосипедны алып менергә, машинага салырга. Шуңа күрә җәяү чыктым. Мин әйтәм, хатынга әйтәм, әйдә барып килик әле. Монда бит бүген велопробегта хит мин әйтәм, карап, кызыгып, күңел ачып, шунда рәхәтләнеп китербез. Район башлыгының сәламләвеннән соң велосипедчылар алдан билгеләнгән маршрут буенча кузгалды. Чарада бүләкләү мизгелләре дә булды. Май аенда беренче сабыйлары туган Гөлназ һәм Ленар Гатауллиннар, Камилла һәм Фаиз Гыйзетдиновларга район башлыгының котлау хаты һәм истәлекле бүләк, бала туу турындагы таныклыклар тапшырылды. Велойөрөштә иң актив оешма исеменә Мөслим лицее, иң актив гаилә исеменә Мөслимнән Чулпан белән Рамил Мирзагановлар гаиләсе лаек булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтыйк тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.